Татарстанның атказанган артисты, атказанган сәнгать эшлеклесе доцент Хадича Гыйниятова бүген консерваториядә үзе җырчылар әзерләүче педагог. Иҗат юлында Хадича Гыйниятовага яхшы кешеләр генә очрап торган. Нәҗип Җиһанов музыка училищесында укып йөрүче кызның талантын алдан ук сиземләп аны консерваториягә чакырса, анда ул иң яхшы җырчылар әзерләүче профессор Валентина Андреевна Ласько классында укый. Күп партияларын бөек дирижер Фуат Мансуров белән эшли. Нияз Даутов куйган спектакльләрдә катнаша. Хәзер ул мәктәптәшләре белән бергә Нәҗип Җиһанов традицияләрен дәвам итүче ректор Рубин Абдуллин җитәкләгән консерваториядә укыта. Димәк, Валентина Андреевна Ласько мәктәбенең дәвамы бар. Ул заман җырчыларына телевидениедә һәрчак хәйрхак булган. Режиссер Рошания Кадырова төшереп алган опера арияларын бүген сезгә дә тыңлата алачакбыз.
Мен театрға келдім, стажерская группаға. Аннан соң енді консерваторияны бітірмеше стажерская группаға келдім. Аннан соң бітіргәшінде театрға эшләргә келдім. Шул дәүрдә бик күп булды дирижерлар белән эшләргә туры килде, режиссерлар белән, җырчылар белән. И мин инде бик күп дирижерлар белән эшләдем. Ләкин мин әйтәсем килә, бик рәхмәтемне Фат Шакирович Мансуровка. Ул мине Любаша партиясын, Тугзак партиясын аны белән эшләдек. Бик рәхәт булды, аны белән бик җиңел булды җырларга. Ул инде бик музыкант, бик дирижер. Аңа инде мин бик рәхмәтлемен. Мине Назип Чижганов үзе шақырды консерваторияға и профессор Валентина Андреевна классына үзе тәқдим етті. Мен анда оқыдым. Валентина Андреевна Ласькойын дол, аның мәктәбі, орысша айтканда школа прекрасная. Бик оқытушы и әйтәләр Алладан келген. Педагог от Бога. Ол бик күп миңа бирде. Аңға ләкмәсәм белмим нинди җырчы, опера җырчысы, бик ауыр һөнәр, талант кирәк, бик сәламәтлек кирәк, и тырышлык кирәк. Ул үзе дә бик тырыш булды, Валентина Андреевна, и безне дә бик шундай тырышлыкка инде өйрәтте. Хәзер дә мин аның белән консультациялар очрашам,
аралашам. Ул бик күп файдалы киңәшләр бирә. Мин әйтәм, аның укучылары безнең Россия гына түгел, бөтен чит илдә эшлиләр, опера җырчылары, бик җырчылар. Аннан соң әйтәсем килә, бик рәхмәтле Даутовка, Нияз Курамшевич Даутов. Ул репетицияларда бик күңелле иде. Вакытны без онытадырык. Шундай тиз бетәдер. Вакыт ул тоже бик режиссер, җырчы, укытучы, искиткеч. Шуңа күрә мин аңа да бик рәхмәтлемен. Шул менә театрыма рәхмәтлемен. Театрымны бөтен яшьлегем шушы театрда узды. Меццо-сопранога булган партияларны җырладым.
Быелгы җәйнең иң мавыктыргыч мәдәни вакыйгасы — төрки халыкларның 10нчы театр